Сәлам Республика. Хаума Башкортстаныбыздың бердәм халкы. Турай эфир студияһында һеҙҙең өсөн Гөлмира Исмәғилева һәм Илгиз Таһиров эшләй һәм Сәлам Республика проектының беҙ бергә этабы башланды. Ошо этап сиктерендә беҙ аҙнаһына ырыуҙар ҡорон ойошторабыҙ. Һәр аҙна һайын бөгөн һүҙ ҡырғыҙ ырыуы хаҡында. Ҡырғыҙ ырыу вәкилдәре ниндәй биләмәләрҙә төпләнгән, телмәр үҙенсәлектәре, шәхестәре, тамға, гербы, тарихы барыһында асыҡларға тырышырбыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Һөйләшеүгә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ 2-925-95 телефон һандары һәм 8-937-30-77-177 WhatsApp номеры һеҙҙең ҡарамаҡта, рәхим итегеҙ, яҙығыҙ. Беҙ студия ҡунаҡтары менән таныштырырға ашығабыҙ. Тарих фәндәре кандидаты Башҡортостан Республиканың Фәндәр академияның стратегик тикшеренеүҙәр социо-мәҙәни анализ үҙәге етәксеһе Юлдаш Юсупов. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Һәм фәлсәфә фәндәре кандидаты Рафил Рифғат улы Әҫелғужин. Һаумыһығыҙ. Беҙ ырыуҙар ҡоро бөгөн тура эфирҙә үткәрәбеҙ. Һеҙ былай үҙегеҙ райондарға йөрөп, ошо ырыуҙар ҡорон, райондаштар ошо ырыу вәкилдәре менән аҙна һайын ойоштороп тораһығыҙ, ай һайын тип әйтәйек. Һәм үткән ырыуҙар ҡоро хаҡында ла һүҙҙе башлайыҡ. Юлдаш, ниндәй ырыуҙар менән осраштығыҙ? Үткән аҙнала Танып ырыуының ҡоро үтте, йыйыны, унда байтаҡ ҡына кеше йылды. Төрлө райондардан делегаттар килгәндәр, Нейҙәрҙән, Асҡын районы, күрше райондардан, Балтас районында үтте үҙе. Балтас әлеге ваҡытта Танып ырыуының үҙәге һанала. Шуға күрә кешеләр бик әүҙем ҡатнаштылар. Үҙҙәренә ошо йыйын тураһында һүҙемде ямаҡлар өсөн әйтер, мин аларҙың гимнын әйтеренем, һеҙгә ишеттереренем. 1000 йыл тарих төпкөлөндә шәжәрәмдең юл башы, ҡанын ҡойған, тирен түккән, батыр танып башҡорто. Келер быуынға өндәнем, ырыу данын һаҡлайыҡ, берҙәм булып, көслө булып, киләсәккә атлайыҡ. Шундай матур һүҙҙәр менән аларҙың гимны башлана. Әйтергә кәрәк, үҙенән үҙе йыйын бик әүҙем үтте, бик әүҙем ҡатнаштылар делегаттар һәм решенияға, резолюцияға бик кәрәкле тәҡдимдәрҙе индерҙеләр. Шуға күрә бик һәйбәт үтте һәм бәлки артабан да шулай уҡ аларҙың йыйындары ошо менән бөтмәҫ. Артабан ошо ырыу хәрәкәте, таныптар ырыу хәрәкәтендә бик әүҙем ҡатнашырҙар тип ышанам. Афариндар, таныптар. Бөгөн һүҙебеҙ ҡырғыҙ ырыуы вәкилдәре тураһында. Кемдәр ул ҡырғыҙ ырыуы? Ҡырғыҙҙар әлеге ваҡытта Көнбайыш райондарында йәшәйҙәр. Алар Илештән башланып китәләр. Шунан Шаран, Баҡалы райондарда иң күп ауылдары, әлбиттә, Баҡалы районда, Илештә улар күп. Һәм төньяҡта инде ул элек бит Бөгөлмә уяды булды. Самара губернияһының хәҙерге ваҡытта ул Ютазы һәм Баулы райондан башлап, иң көньяҡта шунда ауылдар. Төньяҡта инде Аҡтаныш район һәм Краснокама. Аҡтаныш район Татарстандың, Краснокама анда 200 ҡырғыҙҙарҙың 200 ауылы бар Краснокама райондан. Мияка районына килгәндә ҡырғыҙ Мияка ошо ырыу бәйләнеш әлбиттә юҡ. Бәйләнешкә тигәндә беҙгә тәү сиратта Ҡырғыҙстан күҙ алдына килә бит. Ошо яҡтан бәйләнеш бармы? Ошо яҡтарҙан килгән микән был ырыу, юҡ микән? Бәйләнештәр ғәҙәттәгесә этнографтар, тарихсылар Кузеев заманынан үтендә ҡырғыҙ ырыуынан боронғо ҡырғыҙҙар менән бәйләгәндәр. Бөгөнгө ҡырғыҙҙар менән түгел, ләкин урта быуаттағы ҡырғыҙҙар менән. Бәлки, этник, мәҙәни бәйләнештәр барҙыр ул тип әйтергә була, ләкин беҙ әлеге ваҡытта антропологик яҡтан, генетик яҡтан үтендә аларҙы шулай уҡ өйрәнәбеҙ. Ниндәйҙер бәйләнештәр боронғо ҡырғыҙҙар менән әлеге ваҡытта сағылманы. Шуға күрә беҙ әйтерәк, беҙҙең шундай нисектер, аларҙың генетик, генофонд яғынан ниндәйҙер ошо Уралға тиклем
төрөктәр килгәнгә тиклем монда ниндәйдер яшәгән этник субстрат булган дип әйтергә була. Һәм ошо этник субстратына ниндәйдер мәдәни катлам өстенә нетелгән. Шуңа күрә аларның үзенчәлекле борынгы генофонд, ләкин мәдәни яктан алар ошо борынгы кыргызларга карайлар дип әйтергә була. Этноним алдылар. Этноним алдылар. Абына башкортларга килгәндә, һез бит инде, һез менә сорашаң ДНК дип һөйләй башлайсыз, бөтә тарих турында бәхәсләшә башлайсыз, кызык итеп һез кызык һөйләйсез һәм тыңлаула мавыктыргыз. ДНК менән сагыштырганда башкортлар нинди халыкка охшаш? Без төрле яктан әлбәттә башкортлар генофондан өйрәндек. Әлеге вакытта иң якыны алар ике субстрат арасында нетеләрендә урнашалар. Төньяк көнбайыштан ул Пермь халыктары, Удмурт, Коми, көнчыгыштан ул Сибир татарлар. Ягъни ошолар арасында, төп ошолар арасында башкортларның генофонда шулай ук тыгыз бәйләнеш тә булды. Ләкин нәзәргә антропологик яктан карасак, иң якыны прямо охшап тора, кыланыштары менән фенотип буенча алар нугайлар булып сыгалар. Башкортлар һәм нугайлар антропологик яктан иң якын нәзәрендә этностар булып әйтергә булалар. Шул исәптән Сибир татарлары ла безгә якын, Каракалпактар да, Каракалпактар булар нугайларның бер төрө битендә. Шуңа бу халык безнең өчен иң якын халыктар. Бу ДНК-га килгәндә һәр теләгән кеше ошол ДНК-га анализлар бирә аламы? Буны кайда эшләргә була ул? Төрле яктан әйтергә була бит инде. Бер яктан коммерция, коммерческий бар бит инде. Ягъни үзе кеше түләп, үзенең нәләрен белә ала бит инде. Ниндәй не бар? Оның ДНК-га инде. Икенче яктан без инде галимдар төрле проекттар, гранттар алып бит инде. Без районнарга сыгабыз, анда уже нәләр районнарда без нәләрдә алабыз инде образецларда. Кыргыздар уна килгәндә был очрашу Арау-Кыры районында узганы юк әле. Ошо Булатнала үтә 16 апрель. 16 апрельдә үтә әлбәттә. Шунда без ышанабыз инде кешеләр шулай ук бик әүдәм катнашырдар, төрле делегациялардан килүен көтәбез инде. Без Рафил әйтеп китте бит инде, алар бик киң территориялар урнашкандар бит инде. Шуңа күрә без Башкортстандан минимум Башкортстандан делегацияларда көтәбез. Ләкин әйтергә кирәк, безнең күршеләребез бит инде, Татарстан бит инде, Актаныш районы бит инде, анда бик байтак кына кыргызлар яшәй шулай ук. Аларда шулай ук безнең безгә гыйныбызга көтәбез. Һәм кем үзенең тамырларын барларга теләй бит инде, үзенең ата-бабаларын, ягъни ошо туганлык ептәрен нетөрөсен белү өчен, ныгытырысын шулай ук аларда ла шулай ук безне ошо йыйынга сакырабыз. 16 апрельдә узасак. Үргәйдә узасак мәдәният йортында. Бuna безнең каршыбызда герб, символика нимәне аңлата? Без бит инде ул беренче герб түгел, әлеге вакытта ул бәлки 6-мы, 7-мы герб кыргызларда кабул итә, дөйем алганда кабул итә бездә. Бу кыргызларның гербы, ул дәфтәре соңгы мәгълүматларда нигезләнгән. Ул борынгы башкорт сыганагы. Анда инде һәрбер ыруның үзенең атрибуттары, инсигния анда язылып кителгән. Кемдән кошо, кемнең ораны, ниндәй агасы һәм башкалар бит инде. Һәм һәрбер сыңгыз хан инде үзенең бәйдәргә, кыргыз бәйгә бит инде, Бөрьән бәйгә, Кыпсак бәйгә, хатта нәйләрдә, хавыттарда, хавыт хайваннарда берип сыккан. Был туралы бына ентекләбрәк тарихчы Геральдис Мәскәү каласында яшәүче Кирилл Переходненко һөйләп бирер. Безнең ул видео язмаша бәйләнеш. Һаумыгыз, башлайык, игътибар экранга. Добрый день.
Я Кирилл Переходенко, историк-геральдист, член правления Союза геральдистов России. И сегодня мы с вами продолжаем говорить о геральдике, а именно о гербах башкирских родов. Мы уже с вами успели познакомиться с целым рядом проектов гербов для различных родов. И сегодня еще один герб мы вам представляем. Это герб рода Кыргыз. Так же, как и другие гербы, этот герб был построен на определенных принципах. В первую очередь, он соблюдает все правила геральдики, а также, как и другие башкирские родовые гербы, герб рода Кыргыз был основан на той символике, которая уже существовала в истории рода, которая известна, и поэтому она бережно сохранена и внесена в герб. А именно, собственно говоря, традиционная символика у многих башкирских родов восходит к народному сказанию «Дафтар и Чингис-Наме». Это же справедливо и для рода Кыргыз. Согласно преданию, основатель рода получил знаки от самого Чингисхана. И сказал Чингисхану Калдарбию, как говорится в предании: «Эй, Калдарбий, пусть твоим деревом будет сандал, птицей голубь, боевым кличем орал». Таким образом, мы видим, что в гербе помещены и древо рода, это сандал, мы можем видеть его ветвь, и птица, голубь. Но помимо этих двух основных элементов есть еще боевой клич, девиз, который помещен на ленте под гербом. И есть еще тамга, которая также помещена в герб. Здесь мы видим геральдическую фигуру перевесь, на которой в центре помещена тамга в виде старинного элемента одежды фибула, что также подчеркивает древность рода. Вот. Также на этой перевязи мы видим еще два колеса изображенных. И, собственно, что же означает сама перевесь и эти колеса? Перевесь – это аллегория дороги и напоминает о многочисленных исторических кочевых перемещениях рода. А колеса напоминают о легенде, согласно которой Калдарбей сделал телегу для спасения Чингисхана. То есть вот эти вот колеса напоминают о том историческом факте, да, может быть, не факте, это может быть, конечно, и предание, но тем не менее это сохранилось в истории рода, и это является уже фактом родовой памяти. Вот. Собственно говоря, герб также, как и другие гербы, дополнен бессословным шлемом, традиционным элементом герба. Здесь использован старинный башкирский шлем. Намет выполнен из кольчуги с тканью. Кольчуга – это еще один традиционный элемент башкирской символики, которую беи, основатели рода, получили от самого Чингисхана. И здесь мы видим, что на намете, окружающем щит, намет – такое украшение, кольчуга лежит сверху, и она подбита тканью. Такое сочетание показывает именно на то, что данную именную кольчугу основатель рода Кыргыз получил именно от самого Чингисхана. Вся эта композиция герба по своей структуре похожа на другие гербы, но по своему содержанию уникальна и отражает именно своего владельца будущего, это род Кыргыз. Спасибо за внимание. Буду рад еще рассказать про новые гербы, встретиться с вами в этой аудитории. Всего доброго. Кирилл Викторович, инде 8-нче тамга ыру эшләп бит инде символика һәм был герб әле расланмаган. Әлбәттә, ул әлеге вакытта гербтың проекты гына. Нимәгә? Чөнки ыру гербы ул үзеннән-үзе үзенчәлекле герб булып тора. Чөнки без беләбез бит инде бар шәхси гербтар, ул үзе кеше. Үзеннән-үзе ошо гербты кабул итә ала. Бар муниципаль һәм дәүләти гербтар, аларны бит инде администрация корылтайлар кабул итәләр бит инде. Ләкин был ыру гербтарды тик ыру гына кабул итә ала. Шуңа күрә аларны ошо ыруды йыярга кирәк, алардан делегацияларда йыярга кирәк. Нимәгә
кворум болған үшін өтінді. Шунда ғана ошы герб раслана ала. Әйтірі керек, Рәсәйдә ул беренче тапкыр эшләнә. Без белүебезчә өтінді безнең Европала, ул бик Японияла, Европала ул бик үсешкән ыру гербтары өтінді. Белүебезчә өтінді Японияла, Польшала бик әүзем нәтәләр Венгрияла. Венгрияла һәм әлеге вакытта без Рәсәйдә беренче тапкыр ошы безнең ыру гербтарын кабул итә башланык. Ырудың тарихын мәңгеләштерү буенча ниндәйрәк эшләр алып барыла? Рафил Рифкат улы. Бұл қырғыз ырыуы. Қырғыз ырыуы. Мына бірінші мына айттық бет мына осы қабул ителер, мына ошол йылышта йылсылар. Мына біріншіден герб қабыл ителер, гимн қабыл ителер һәм олардың нелер бит үддәре мәңгелештерге тиешләр. Мына ошо йылышта йылган кешеләр. Халык хәтерендә һәм мына ошо йылыштарда гомумән алганда улар корыялар. Анда совет старейшин була, һәм ошо совет старейшин эш алып бара. Чөнки һәр райондың, һәр родың үз мәнфәгатьләре бар, үз проблемалары бар. Без мондан өфенән карап булмай, нинди рода, нинди районда, нинди проблем нахарак тора. Шулай да билдәле шәхестәре менән дә таныштырып үтәйек. Улар да бит ошо родың исемен мәңгеләштерү буенча күп эшләр эшләгән. Әлбәттә, кыргыз ыру башкортлары олар олы, урта ыру хан ягынан урта ыру дип ханала башкортларның һәм әлбәттә уларда күп кенә билдәле шәхестәр сыккан. Менә хәтерләүемсә, улар арасында күп ядусылар сыккан. Суфан Поварисов мәсәлән, бит Илеш районындан, шул Илеш районындан одак еллар Татарстанда яшәгәннәр, менә Ким менән Роберт Миннулиндар. Шуннан күп кенә билдәле икенче өлкәле шәхестәр булган, мәсәлән, минем укытучы, мәсәлән, Бакалы районында Токтауыл авылыннан Районов Фанис Мансурович, ул минем укытучы булган, университетта юрфакта укыганда һәм ул безне аптыратты. Бездә башкортлар, без аптыранык, ничек инде Бакалы районында нинди башкортлар булга. Мөмкин ул әйтте, без төп башкортлар, без асыла башкортлар. Шундый хәбәр безгә һөйләнде һәм күп башка вакилләрендә һәм шуны тагы бер кешене оныттык. Ралиф Сафин, олигарх хәзерге билдәле кеше, аның кызы Алсу Сафин, ул да кыргыз ыру вакил булып тора. Бuna şöyle demek o şu buna Rudar Korunda 16 aprel Urge Yerke yolunda odasa kullar şu ak hakaldarlı haylarga mümkün hem uderin takdimlerin indirecekler hem buna o şu gerbte kelgende uderin takdimlerin indirler. Abire rayonda bulganı var mı o şu gerb bilen rizalaşmağı ya ki ikinci takdimler indirgenleri? Әлбәттә, мына иң мин белүемсә, мына юлдаш булды, үтәйт Барда районында Гайна ыру бик кыду булды. Хатта мына безнең галимдар уже әйттеләр, үдегез хайла мана юк, бер сәгать китабет. Әмма ләкин хайла алдылар, иң матур гербтәрнең бере дип уйлыйлар. Гайна ыруының иң матур гербы әлеге вакытта булып тора. Алар без бәхәсләшкәндә әллә бер сәгать утырдык микән, безнең заседаниебез хозулып китте. Шулай инде не, анда әдегеннән әйтеп, бәхәсләшеп алдык. Талаш түгел инде, бәхәс. Дөрестлек сагыла, ләкин барыбер без анда голосование үткәрдек бит инде, открытое голосование. Барыбер ничек кенә булмагала, башка гайнәләрдән күбеһе гербты кабул ителә. Димәк, улар битараф түгел үзенең кабулларына. Шулай итеп, безнең студиялы кунакта тарих фәннәре кандидаты Юлдаш Мөхәммәт улы Юсупов һәм фәлсәфә фәннәре кандидаты Атлыхужин Рафил Рифкат улы булды. Һезгә уңышлы көн теләйбез һәм 16 апрельдә был ыру курылы тагыла кызу булһа ла, әмма фәһемле үтен. Амин шулай. Артабанда без кыргыз ырыуы вәкиле менән әңгәмә корырбыз. Бездән айрылмагыз. WhatsApp номеры туры эфир телефон һандары һездән карамакта. Языгыз, шылтыратыгыз әлегә кыскасы яңалыктар. Сәлам Республика тапшыру үдешен дәвам итә. Ошо юма 16 апрель кыргыз ыру вәкилләре Корыя күләмле сара алдыннан ыру тарихы үткәне бүгенге ардаклы шәхестәре турында һөйләшәбез. Программабызның был өлешендә безнең менән Илеш районында яшәүче кыргыз ырыуы вәкиле, туган якты өйрәнүче Фидан Садыйк улы Мәрвәров бәйләнешкә сыга. Иске Күктау авылы тарихы, кыргыз ырыуы башкортлары шәҗәрәһе китабы авторына һүз Фидан Садыйк улы, хәерле иртә. Хәерле иртә. Авыл тарихлары шәҗәрәләрен өйрәнгән вакытта
элекке шәҗәрәләр булу зур ярдәм итә. Шуларның берсе миндә булган Кыргыз ыруы шәҗәрәсе. Бу иске Уктау авылында сакланган гарәп шрифты белән язылган шәҗәрәдә шундай сүзләр бар. Кыргыз җәмәгатьләремезнең, улуг бабаларыбызның исемләре мәгълүм булсын. Кыргыз сүзенең башта мәгънәсен галимнәрнең хезмәтләреннән эзләп карыйбыз. Рус галиме Руденко борынгы башкортлар арасында аз санлы булган кыргыз башкортлары да яшәгән дип язган. Аның фикерен үстерә барып Раил Гумерович Кузеев, этнограф, Енисей кыргызларының тукымнары әлеге вакытта да Башкортстанның кайбер районнарында яшәп киләләр дип язган. Рус язучысы галим Лев Гумилев Енисей кыргызларын элекке кыпчакларның яки половецларның тукымнары дип исәпләй. Менә шуларны бергә кушып инде фикерләп карасак, безнең борынгы бабаларыбыз шул кыпчаклар булып чыга һәм алар Енисей елгасының башларында яшәгән булып чыгалар. 1632 елда алган грамота нигезендә без төзелек Кыргыз ыруының волос җирләрен карта төзелде. Ул карта нигезендә карасак, ыруның җирләре әлеге Нефтекамский шәһәренең көньягыннан башланып, Торгына полоса булып, Краснокамский, Илеш, Бакалы, Шаран, Туймазы, бу Башкортстан Республикасының районнарының бераз җирләрен алып тора. Артаба Татарстан Республикасының берничә районының җирләрен алып торган Баулы районы, Бөгелмә районы, Ютазы районы, Лениногорский, Әлмәт, Азнакай районнарының бераз җирләрен алып торган ыруның җирләре. Менә шушы ыру җирләрендә безнең 50дән артык кыргыз ыруы авыллары урнашкан. Аларның инде күпләрендә барысы да кыргыз башкортлары тарафыннан нигезләнгән авыллар, күпләрендә инде яңадан соңрак килеп утырган татарлар һәм башка милләт кешеләре, типтәрләр булып, шушы авылга килеп утырып, башкортлар белән бергә дус тату иткәннәр инде, яшәгәннәр. Шуннан соң безнең шәҗәрә зур ярдәм итте менә авылларның тарихларын ачыкларга, ыруның авыллары тарихын, аларның исемнәрен ачарга. Чөнки шәҗәрәдә шушы авылларны нигезләгән кешеләрнең исемнәре күпләр. Мәсәлән, Топай авылы. Аны нигезләгән булган Топай Бизәргәнов. Ул шушы күк күзнең Тәниш тармагында инде Тәнишнең уллары булып киткәннәр, внуклары булып киткәннәр. Шушы Топай Бизәргәнов Топай авылын нигезләгән. Бу 17-нче гасырның урталарына туры килә. Шулай ук Топайның туганы әлегечә әйткәндән племянниге Илеш Айтуганов булган. Илеш авылын нигезләгән. Безнең битендә район 1935 елда гына оешкан, 35 елда Илеш районы оешкан. Шушы Илешнең исеме безнең яңа оешкан районга кушылып киткән инде. Актанышта булган вакытта мин актанышлардан сезнең авылыгызның исеме каян чыккан дип сорауга алар Акташ исеменнән чыккан булырга тиеш дигән версия әйттеләр. Ләкин мин үзебездән булган материал белән таянып, аның исеме Тәниш исеменнән чыккан дип әйтәм. Тәниш ул билгеле шәхес, мин аны ул турыда әйттем, ул 1632 елда Рус патшасыннан
безнең җирләргә асаба хукукын, асаба башкортларының хукукын яклаучы грамота алган шәхес. Менә шул Тәнишнең күле бар, даже Тәниш исемендә күл бар. Ул Актаныш белән Илеш границасында. Шул Тәниш күле русча язылган документларда Таныш дип язылган. Таныш. Значит, Танышка, Таныш сүзенә ул исем бит инде. Шуңа кушылып, башта приставка кушылган Ак. Актанышка әйләнгән. Менә шулай итеп, безнең Актанышның центры Актаныш авылы Тәниш Күккүзевнең исемен мәңгеләштергән. Безнең рудан чыккан билгеле шәхесләр күпләр. Бер-икесен генә әйтеп китәсе килә, менә Суфиян Поварисов. Ул Топай авылында туып үскән шәхес, Башкортстанның халык язучысы. Шуннан Шәммәт авылы турында да әйтелде. Аның анда туып үскән Татарстанның халык шагыйре, билгеле шәхес Роберт Миннуллин. Мондай билгеле шәхесләр күпләр инде алар. Аларны санап китеп бетерлектә түгел. Алар безнең руның, безнең районның горурлыгы булып торалар. Авыл тарихларын, шәҗәрәләрен төзү дәвам итә. Зур рәхмәт. Фидан Садык улы Мәрвәров битеннән бәйләнештә булды. Был инде Кыргыз ыруының барлыкка килүенең бер варианты, бер генә версия. Артабан без әңгәмәбездә Иске Кыргыз авылы урта дөйем белем бирү мәктәбе укытучысы Илгиз Фәрит улы Сәлим Гараев менән һөйләшәбез. Һаумыһыгыз. Һез үз версия беләгез был ырудан килеп сыгуының тураһында. Менә алдагы версияларны битендә әйттеләр инде. Беренчесе инде баштарак инде бу генетик кыргызлар белән битендә бәйләгәннәр иде инде. Менә даими өйрәнүләр, менә генетика белән битендә яңа асыллар кирде битендә хәзер. Бу версияның инде бик теге нигездә булмавын күрсәтә битендә. Шуннан соң инде менә безнең авылда сакланган версия инде безнең бабайлар шушы версияга таяна инде. Безнең авылның сүзе Кыр сүзеннән чыккан. Дип баралар инде. Кыргы авыл. Менә әлеге вакытта да безнең битендә авыл Агадел елгасының сул ягында урнашкан. Агадел елгасының уң ягында урнашкан Красакам районындагы авыллар безне әле булса да Кыр як дип йөртәләр. Кыр ягы, Иген ягы дип йөртәләр инде. Менә инде бу бер версиясы тагын инде. Башкортларның номенклатурасында Кыр сүзе ул кабатлана. Менә Кыр күзәйн мәсәлән, урман Гәрәй, урман гәрәй, менә Агаделның уң ягын без урман як дип йөртәбез битендә. Шуннан соң тагын бер версиясы инде, менә казакларны, әлеге казакларны, әлеге инде Кыргыз койсак дип йөрткәннәр, Кыргыз койсак. Менә авылда инде шундый мәгълүмат әзерләп сакланган. Казак сәүдәгәрләре дөяләр җигеп, безнең авылга хәтта килеп җитә торган булганнар. Менә әле Актаныш районының Кәскәй авылында дөя куагы дигән атама да бар. Менә шушы казаклар белән дә бәйле булуы мөмкин дигән версиясы бар инде. Һез инде бuna нисәмә елдар был ыруның тарихын өйрәнәһегез һәм был ыру вәкилләре нимә менән шөгыльләнгәннәр? Тарих белән мин күптән кызыксынам инде. Минем беренче белемем инде география булса инде, геофак булса инде, соңыннан мин шушы тарихка киреп киткәчтә инде тарих укытучысына да белем алырга туры килде инде. 2003 елдан ныклап бу эшкә киреп киттем. Нык мауктыргыч шундый эш инде бу 2003 елдан бирле шу авылның тарихын, шуннан соң инде Кыргыз авылының тарихы белән ныклап шөгыльләнә башларга туры килде инде. Архив материалларын туплап, иң башта инде авыллардагы, күрше авыллардагы әби бабайлардан сораштырып, монда инде балаларны җәлеп итеп, балалар белән фәнни эзләнү эшләр эшлибез. Ярышларда катнашабыз, конкурсларда урыннар алабыз. Балаларга да бик ошый. Менә инде форсаттан файдаланып архив, үзебезнең үзәк архив аның җитәкчеләренә, хезмәткәрләргә зур рәхмәт әйтәсе килә инде. Бүтән шартларда тудырылган. Безнең мәктәбебездә зур музей бар. Без инде 17 елда республикада беренче урын алып Москвада республиканың данын яклап кайттык. Шушы безнең музейда тупланган инде бүтән ревизия сказкалары. Шуннан соң инде моллалар битендә указлы моллалар ел саен отчет биреп барганнар. Авылда ничә кеше туган, ничә кеше мәрхүм булган, никахларны теркәп барганнар, метрик дәфтәрләр.
шуларны тупладык. Мен инде шушы эшинде үземне камилләштерүгә дә итәргә шулып торды. Гарәп графикасын өйрәнергә туры килде үземә. Үзем укыйм, проблема юк. Башкаларга да ярдәм итәм. Менә шуларның нигезендә инде бүтән авылның инде үземнекен башта төзегән идем. Бүтән авылның шәҗәрәсен төзебез инде. Ул бик күләмле эш инде. Чөнки анда берничә мең кешенең исемен язарга кирәк, дөрес итеп туры китереп. Бана бик күп архив акланган түбәтәгә, димәк авылга яш күп елдардыр. Димәк авыл тарихына килгәндә. Менә Фидан абый да әйтте бит инде, язма документта, рәсми документта 632 елны искә алына. Ну бит инде бу уже авыл хәтта күптәннән булган. Менә безнең инде шома буенча инде менә безләр хәзер Мәскәү архивларын да эшли башладык инде. 16-нчы гасырның 1562 елларда менә безнең авылның кешеләре икән әле испытәле итәрмәгән документларны өйрәнәбез. Шушы вакытларда безнең авыл бу инде Илештән ату Башкортстандагы иң беренче авылларның берсе булырга тиеш. Элек-электән исеме Кыргыз булып килгәнме? Электән инде Кыргыз булып килгән инде, шуннан соң инде 1654 еллардагы рәсми документта иске Кыргыз дип йөртә башлаган. Димәк инде безнең авылдан яңа Кыргыз авыл аерылып чыккан булган. Яңа Кыргыз авылының урыны билгеле, ул хәзер авыл юк инде. Ул авыл күченеп, Сүм буеннан хәзер Юлдаш авыл дип йөртелә инде исеме. Бу инде Бына шу шәҗәрәләр төзебез, 1000дән артык исемдәр язарга тегез. Әлбәттә, был эш бик авыр һәм үзе шунда ук мавыктыргыз. Шулай. Укучыларда тагын нисек мавыктыраһыгыз тарихты өйрәнһендер өчен? Менә музейның битендә бер аның ниләр күп инде, максатлары. Шунда да менә хәзерге баланы нәрсә беләндер аптыратып бик булмый. Хәзер балачагаларның кулларында телефон, алар мәгълүматны, күп мәгълүмат нета була битендә белеп була. Менә шу музейга ел сайын битендә балаларны күрәбез. Менә бер әйбернең тарихын сөйләп китәсең. Ул инде бөтенесе дә булмаса инде берничә бала шуннан кызыксынып китә. Әйдә шу әйберне тикшереп карыйбызмы? Әйдә тикшереп карыйбыз. Шуннан соң инде фәннәрне эш китә бит инде. Шуннан бала битне берсеннән берсе күреп инде икенчесе миндә шулай эшләп карыйм әле дип. Менә безнең инде бик уникаль әйберләр бар. Музейда әле дә булса өйрәнәбез. Борынгы әле бер галимнәр дә укый белмәгән язулардан язылган безнең ташларга хәтле бар. Менә инде хәничә шуны өйрәнәбез. Шуннан инде менә безнең Кыргыз, иске Кыргыз авылларында иртә тимер буатка караган каберлек булган. Ул инде карьер аркасында җимерелә башлаган иде. Менә бер шушы инде проблеманы күрсәтеп инде, сельский эш язып инде. Менә галимнәр кызыксынып китеп, менә безнең шушы мәгәнлектә инде 3 ел рәттән археологик казылмалар үткәрелде. Без балалар белән монда катнаштык. Менә шушындай әйберләр балаларның нәкъ шушы тарих фәненә кызыксынырга нык ярдәм итә. Әлбәттә, интернеттан карап уку ул бер, ә үзең тотып, бына шу тарихка кагылуың ул икенчеләй. Шулай. Сәбәп архивта өйрәнгәндә төрле шәхесләрне дә өйрәнгәнгә һәм Кыргыз авылына килгәндә нинди шәхес күз алдына тәү сиратта бата. Тарихы. Ну, менә инде документларда безнең әйтелде бит инде Кыргыз авылыннан 50дән артык авыл чыккан инде. Ну, шушы безнең инде авыл башка сылып та шу авылларның инде шулай булса да безнең авылда 2 генә нәсел, 2 генә гаилә кала инде, 2 гаилә генә кала. Төп гаиләләр инде менә Фидан абыйның Күктау шәҗәрәсендә безнең ниләр бу бабалар күренмәй. Шуңа инде без менә Мәскәү архивларын битендә әйттем, өйрәнә башладык. Безнең инде халыкның төп шөгыле инде игенчелек булган. Элек-электән игенчелек менә галимнәрнең карталарын карасак та Башкортстанга игенчелек шушы төньяк көнбатыштан башланган. Менә Сөн акыйлгаларының түбәнге агымыннан, Вагадан уң ягында Талап елгасының түбәнге агымыннан менә шушыннан таралган безнең игенчелек. Төп кәсеп инде игенчелек булган. Шундый тырыш Хезмәт халык. Хезмәт сөйшән халык бездә яши инде. Әйдәгез, бына аша тырыш халык дигез бит инде. Кыргыз РУ вәкиле Шаран районында үзе яшәй. Рәкинә апай Исмагыйлованың да әйтер һүзләре бар. Видео язма бездә әзер булһа карап үтәйек. Күгәршин бүләк авылы зур авыл, 2 урамнан торган авыл иде ул. Анда беренче булып төрле инде сүзләр бар. Күгәршиннәр кемнәрдер килеп урнашкан чагында Күгәршин көтүләре булган. Шуннан Күгәршин бүләк дип безнең авыл исемләнеп
исемләгәннәр. Беренче килеп утырган кешеләр безнең минем 7нче буын бабай инде ул Акай исемле булган. Шушы беренче буын шуннан киткән бөтен Күгәрчен авылында нәселе. Кыргыз аруы менә мин әйткән шул Хасаншиннар, Насибуллиннар, Сунагатуллиннар. Менә шушы фамилиялы кешеләрне беләм инде. Алар бар да безнең авылыбызда. Бүгенгә дә балалары бар. Бездә Шәрәрә бәйрәмендә үтте бик матур булып, шушы ырудагы күп кешеләр килгәннәр иде, кайткан идек, бик күңелле бәйрәм үткәрдек. Тамыры, үзенең тамырын белгәндәр, үзенең ырыуы тарихын белгәндәр, ысынлап та улар нык була, туганлык йөктәре нык була, яме? Һәм бына Кыргыз авылына килгәндә, иске Кыргыз авылына килгәндә, һездә ниндәйрәк саралар үткәрелә? Спорт уеннарына өстенлек бирелә? Бу якта инде безнең яклар инде район күләмендә менә безнең Идел буйлары диләр инде. Жыр, биюгә, моңга безнең якта инде бик сәләтле кешеләр инде. Бездә инде халык ансамбле бар үзебезнең. Безнең инде республикада алар ул вакытта 4-5 генә иде. Модельле клуб, модельле библиотека, Аллаһка шөкер, авылыбызда урта дүйен билүү мәктәбе бар. Әле 80 бала укый бездә. Авыл яшәй. Biz инде районда беренче булып хоккей, менә авыл җирендә хоккей уеннан башлап җибәрүче булып торабыз. Хәзер безнең бөтен авыл советында да хоккей коробкалары бар. Менә 17 еллык башланган иде. Безнең инде мисалдан күреп инде безнең 2 лига үтә. Ишегалды хоккей лигасы, яшьләр хоккей лигасы бар инде. Шуннан соң инде менә безнең әлдә сакланып килә бу йолалар, менә йолага килгәндә инде ул күп җирдә хәзер теге мәдәният хезмәткәрләре үткәрә, менә махсус өлештә сынайлар төзеп инде. Безнең әле балалар әлдә үзләре оешып, менә карга боткасы бәйрәмен, такмаклар әйтеп, гармуннар уйнап, җырлар урамнан әйберләр җыеп инде, матур итеп бәйрәм шәйләрендә ошаларга пешереп ушаклар ягып инде, шушы бездә сакланып килгән. Менә хәзер инде көтә инде бөтен халык боз акканын, боз кузгалганын көтә инде. Ул безнең якта гына микән инде ул. Безнең халык өчен менә бөтен район җыелып, шушы боз агызу, боз карау, шундый ни бар бездә, менә көтәбез инде шушыны. Буларны удаса 16 апрельдә Рудар кырына мотлак карашта һәд бара агыды. Әлбәттә бар. Үдегедән бер индергән тәкъдимнәргә бармы? Әле Рудаштар менән күрешергә, үдегедән аралашу максаты менән бара. Шул аралашу инде мәгълүмат җыю битендә менә без инде Кыргыз авылының тарихын китап итеп чыгарга да Алла берсә инде бу эш дәвам итә. Менә әле күптән түгел Актаныш районының Татарстанның Кәскә авылында бит Кыргыз авылына караган туганлыкны өйрәнүче Хәнис Сөхбәтуллин исемле авыл белән менә китап өстендә чыгарган китабы чыкты. Менә Кыргыз авылы буенча да Алла берсә китап чыгарга иде. Без инде 7 кат үлчә бер кат кис дигән принциптан чыгып инде, әле документларны өйрәнеп, ныгытып өйрәнеп бөтен максималь күпме документны алып була. Кыргыз авылының Алла берсә якындагы елларда китабын чыгарга иде. Кыргыз ырыуы башлыгында хайлайсак кыргызчылайм. Менә без герб менән таныштык. Ошо герб менән килешер нигезме? Менә кабул итәргә нигезме? Бик матур. Ул герб битендә күп мәгънәләрне үзенең иченә алып торган әйбер. Әле менә теге барыбер баштан үткәреп, асмуситта да бөтен берсен күреп тә сандал агачының ботагы тора инде бу. Теге гербларның үзенең дә битендә үзенең кагыйдәләре бар, нинди кагыйдәләр буенча эшләгән дишем. Миңа булай ошый. Һәп килешәгез димәк бу. Мин килешәм. Менә бер генә әйбер, бәлки Кыргыз аруының тамгасы да күренсә белән җиндә белән нинди формада бик ирек бар иде. Бана бит. Бу азнала 16 апрель йома көнде буласак Үргәйәркәйдә. Үргәйәркәйдә. Мәдәният йортында. Мәдәният йортында Кыргыз ырыуы вәкилләре йыелыгыз, был кырда катнашуыгызны һорайбыз. Иске Кыргыз авылы урта дөйем белем бирү мәктәбе укытучысы Илгиз Фәрит улы Сәлимгәрәев һәргә уңышлы көн теләп һәм ошо әңгәмә өчен рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, иртәгә 13 апрель Өфе районы вәкилләрен көтеп калабыз. Безне һәр иртә 10-15 минутта карарга онытмагыз. Сәлам республика, без бергә.